Лениногорск шәһәрендә волонтерлар Украинада махсус операциядә катнашучы Россия хәрби хезмәткәрләре өчен посылкалар җибәрә. Аларга кушылып, махсус операциядә катнашучы якташларга барлык теләүчеләр дә ярдәм итә ала. Волонтерлар Сергей Дмитриев җитәкчелегендәге WhatsApp-тагы төркемгә берләшкәннәр. Акциядә катнашучыларга Россия хәрбиләренә ярдәм кирәк дигән мәгълүмат килгән. Татнефтесервис җәмгыятенең Әлмәттәге компаниясе хезмәткәрләре әлеге башлангычны беренчеләрдән булып хуплаган. Аларның эш хезмәттәше Украинада махсус операция башланганнан бирле контракт буенча хезмәт итә. Мы представляем, как им там тяжело. Без хәрби бурычлар үтәүчеләргә авыр икәнлеген аңлыйбыз, теләктәшлек белдерәбез. Алар өчен борчылып торабыз. Туган якларга исән-имин кайтуларын телибез. Компания вәкилләре хәрбиләргә кирәкле әйберләр исемлеген соратып, аларны кибетләрдән сатып алган. По просьбе, значит, бойцов. Хәрбиләрнең заказы буенча уңайлы резина итекләр, оеклар, шулай ук талпаннардан, шәркиләрдән саклану чараларын, гигиена әйберләрен сатып алдык. Компания хезмәткәрләре Россия хәрбиләренә киләчәктә дә ярдәм итәргә ниятли. Акциядә катнашырга теләүчеләр оештыручыларга телефоннан мөрәҗәгать итә ала. Номеры экранда күрсәтелгән. Хәзер хәрбиләргә тепловизорлар, квадрокоптерлар һәм рацияләр җыялар. Тиздән Түбән Кама, Бөгелмә һәм Лениногорск шәһәрләрендә җыелган әлеге һәм башка тартмалар транспорт компаниясеннән Донбасска озатыла. Хәрбиләргә посылкалардан тыш яшь лениногорскиларның фотосурәтләре һәм хатлары да җибәрелә. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Лениногорск шәһәре.